Беләсезме? Мин Гүзәлия ханым, Италия татарлары иҗтимагый оешмасы әгъзасы. Абруцци регионында, Белороза шәһәрендә гаиләм белән яшим. Минем бабам Бикаев Нурлыхамат Бикмөхәммәтович, Бөек Ватан сугышы герое. Ул бөтен сугышны узып, исәнлектә дә булып кайтты. Кадерле ветераннарны, ихлас күңелдән җиңү бәйрәмен 75нче еллыгы белән котласым килә. Бүгенгә якты тормышыбыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Сезгә сәламәтлек телим. Оныкларыгызның кадер-хөрмәтендә яшәргә Ходай насыйп итсен. Ciao d'Italia!